Tam жерлекте мұны тағы бұл яңа хайкалны ашу тантанасын кабатларбыз дип уйлыйбыз. Böyle орак тантаналырак һәм шуда яхшырак дип. Шушы ахар төшкән сугыштан гитлеризмнан кутылганыбызга 75 ел булды мөхтәрәм җәмәгатьләрем. Шуны бәйрәм итәргә, инде безләрдән дуга өмид итеп ятучы якыннарыбызга, бабыкайларыбызга, абзыкайларыбызга, әткәйләребезгә дуга кылырга ирештек. Һәм дә инде шушы тыл фронтында, менә шушында инде яфалана сугыш кайларыбызда җиңеп кайтсалар дип әйтеп, көнне төнгә ялгап эшләгән әмкәйләребезгә, әнкәйләребезгә, апаларыбызга, сеңелләребезгә сугыш кырында җаннарын инде шунда калдырып, безләрдән дуа итеп ятучы, әйткәнемчә, бабайларыбызга, әткәйләребезгә рухларына ирешә дип әйтеп, әзрәк дуа ирештерәйегез. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tamam arkadaşlar, Musa'na iştirak kılsan ile. Şunda şu җиңүебезне өмет авырлардан Rabbim bizga sayın bizlarni saqlasan edi. Rabbim dualarını Бүген Бөек җиңүнең 75 еллыгын юбилейын үткәрергә җыйналдык. Безнең инде Аккүз җирлегеннән Бөек Ватан сугышына 321 солдатыбыз алына. Шуларның инде 253-е исән-имин әйләнеп кайта. Тик кызганыч инде бүгенге көндә безнең җирлегебездә сугыш ветераннары калмады. Инде тыл ветераннарыбыз да әз генә калып бара, алары да инде нибары 10 гына. Безнең инде Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган, батыр солдаттарга багышланган 2 һәйкәлебез бар. Берсе аның Аккүз җирлегендә, икенчесе менә Яңа Кәлмәт авылында урнашкан. Безнең инде һәйкәлләребез шушы олы тантанага өр-яңадан каралып ремонтландылар. Авылча әйтсәк, өр-яңадан матур күлмәкләрен киделәр. Без инде Бөек Ватан сугышында башларын салып, безнең җиңүне якынайткан өчен, җиңү язын безгә бүләк иткән батырларыбызга һәрвакыт рәхмәтле булырга тиеш. Һәм инде без алар белән горурланабыз һәм алар алдында башыбызны иябез. Чөнки аларның даны мәңгелек. Үзем Шаллыдан кайттым, бу авыл бетмәсен эшенендә. Шул инде югыйсә авыл бетә башлаган, китә башлаганнары, бер каяда кыймылтамагыз, амында менә янкылар үскәне, монда шаганнар басып торганы, менә кайткач шис тартып инде шуннан тазарткач Капкасов Фаил Василь председатель вакытында инде памятник бу Аккүздә әйткән. Агач арасында калган, әйдә китереп куйыйк әле дип, бу памятникны китереп куйдылар безгә. Фаил Капкасовка бик зур итеп рәхмәт. Безне теге сакчы булып та тора. Күркәм бик әйбәт. Изге инде гомергә изге кем булды без элек Шаллыда вакытта демонстрациягә чыга торган постоянно ул 9 майда мин үзем парадка да катнашкан булды. Парад Куйбышевта хезмәт иттем, парадта теге анда 1 май и 7 ноябрьдә 2 тапкыр, 2 ел хезмәт иттем, 4 тапкыр катнаштым. Сугыш булмаса,
әйбәт булсын, дөньялар имин булсын инде. На үзебезнең авыл советы председателенә әле күптән түгел нәрсә уйлаган. Ул күп җирдә инде аңа бик зур итеп рәхмәт инде. Эшләгән эшчеләргә дә, ниләргә дә бик рәхмәт. Булса башта мин памятникка үзем 9000 биреп, Илфар авыл советы вакытында инде 9000 биреп ремонтлап торган идем инде.